Татарлар инде европеоид, менә без менә монда утырабыз, сезнең белән, бер-беребезгә карасак, без менә Европага барсак, безне артык айырмыйлар, аның айырмасын күрмиләр. Урыслар белән дә якын, но урыс белән кушылган иде бик каты теге. Аларга да татарлык кергән бит инде, аннан финнардан күп кергән. Шуңар монда аңлашыла, каядыр теге монголоид дигәндә, анда берничә процент кына, 8, 11 менә шундай. Ну, төрле җирдә аерыла әз генә. Шуңар без инде ул яктан теге танылган галимләр белән дә, бүтән халыклар да безне инде шул Европа халкына якынрак дип шулай күрәләр. Кызыграк бүтән мәсьәлә. Менә хәзер бит инде модага кирип бара ДНК анализ, теге генетиканы тикшерү. Һәм аның кызыгы теге ирләрнең Y хромосома тикшерү. Ул бик сирәк үзгәрә, теге 1000 ел, 1000, 2000 ел кирәк теге иратның үзгәреше менә бу генетикасы. Хатын кызның ул тиз үзгәрә. Шуңар аңар таянып булмый, менә бу тарихи эзләнүләрдә бик аңар таянып булмый. Ирләрнең менә шулай теге бик стабиль булгач, ул кызык безнең өчен. Менә без аны карыйбыз, гаплогруппалар дигән нәрсә. Бездә Европаныкы да бар. Ну, Европа дип аны әйтәләр инде, менә Европада R1A, R1B менә күбрәк, менә шул күзлектән карап. Анда юк, менә финнарныкы мондый гына, теге урысныкы мондый гына, Европада теге немецнеке мондый гына дип, алай әйтеп булмый. Анда туры килми ул, менә татарның нинди гаплогруппа, анда төрле бар. Ләкин кызыгы нәрсә? Мәсәлән, монголныкы юк. Гомумән юк. Без бит инде күп сөйләйбез, теге татар-монгольский иге дип, гел монгол белән безне кушалар, ботыйлар, берләштерәләр. Без үзебез аңламыйбыз, бездә кая монголлар безнең арада, теге менә антропологиядә монголныкы түгел, әле казакта күренә ул, я кыргызда күренә, әле үзбәктә күпмедер күренә. Әллә ни күренмәсә дә, ләкин татарда инде ул гомумән күренми. Мәдәнияттә карасак та берни монгол белән юк. Телдә дә кайберләр әйтә, менә монгол сүзләре татарга кергән. Ул киресенчә, татар сүзләре монголга кергән. Монголдан татарга кергән сүзләр юк, андый табып булмый. Шуңар менә бу кызык, аларның инде C гаплогруппасы татарда очрамый. Ну, 1-2 бар, 2-3 кеше менә бүгенге көндә. Алар да бәлки ул калмыктыр, монда күчеп ниткән калган. Шуңар бу безне инде аптырата. Ул бит без аңлыйбыз, монда ханлар утырган, алар инде Чингисханнан чыккан диләр. Чингисханны әйтәләр монгол дип, менә Бату монда булган, аның гәрәйләр инде менә күмелгән Казан инде Кремлендә. Каясың аның изе? Аларның бит күп кенә хатын булган, күп кенә балалары туган, изе юк. Шулай булгач, менә бу шикләндерә, Чингисхан монгол булган микән дип. Без аны да өйрәнәбез һәм чыганаклар буенча Чингисхан һәм аның балалары, алар татардан килеп чыккан. Ул кара татар дип атала инде, теге күчмә халык булган, аның бүленә ул ак татарларга, ансы инде җир белән эшләгән, якынрак Кытайга булган, һәм әле кыргый татарда булган, ул Байкал тирәсендә, урманларда теге шулай яшәгәннәр. Чингисханның килеп чыгу инде менә бу кара татардан. Шуңар менә бу ДНК анализ исбатлый. Аннан ул күп кенә нәрсәне ачыклый. Теге безнең өчен бик кадерле, кайвакыт без шәҗәрә күрсәтми, кая тамырлар. ДНК анализ аша без аны югалган документларын булса, без ДНК анализ аша без аны әйтә алабыз, каян килеп чыккан. Ну, бөтенсен әйтеп булмый, ләкин кайбер вакытта без яхшы гына теге мәгълүмат ала алабыз.